Раджа позывнойлы Радик Гилметтиновка өз позывнойы бигрәк килешеп тора. Сөйкемле ир егетнең йөзеннән елмаю китми. Олы Чакмак авылының батыр егете 2023 елның 5 июлендә контракт төзеп махсус хәрби операцияга китә. Бүгенге көндә Радик кыска вакытлы ялга әти әнисе янына кайтты. Танкын 29 иде, 5 июльдә киттем мин. Позывной Раджа. Нигә киттем? Үзем нигә теге телевизорларда егетләрне күреп, шулай олы яшьтәге бабайлар жүгереп йөри бит, нигә мин жүгереп йөрмим. Артым инде за и против үзем уйлап кайттым да, нигә итте мине туры бәреп әйтә, мин китәм. Уже контракт әйтәм төзелгән. Радик Гилметтинов контрактны 2 елга төзеп киткән булса да, махсус хәрби операция төгәлләнгәч кенә кайтачакмын ди. Штурмга кергән вакытта Радик каты гына яраланган да булган. Батырлыгы өчен ул Зат Вагу медале белән бүләкләнгән. Радикның китү хәбәрен инде миңа сеңлесе хәбәр итте. Яңадан инде үзе кайтып әйтте. Яңадан инде җибәрергә булдык инде, шалтырата инде. Хәбәргә чыга язып куя. Передук табылганда инде чыга алмый. Илләребез тынычланып, исән-имин туган илләренә әйләнеп кайтсыннар. Көндә ник торасың? Хәбәр көтәсең. Ансы бар. Менә күп минтәбез менә ничә малай гына кайтты үзебезнең. Самый главное шул сугышларны бетеп балалар барсыларны исән сау кайтсыннар. Кайтуым беренчесе генә, елда 4 ай менә булды. Беренче кайтуым. Көткән инде, Аллаһка шөкер. Кайттым. Шастара кайтасы килә булмый. Һәр көнне улыбыздан хәбәр көтеп күзне ачабыз һәм бер үк исән генә булсын балакай дип йокларга ятабыз Гилметдиновлар. Һәр әти-әнигә балаларын тизрәк кочакларына алырга язсын, тынычлык килсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.